Моңарчы югалганнарда $10,000 артык акчаны игълан итәргә кирәк. Ләкин сез игълан итмәгәнсез. Сез минем белән барырга тиеш. Мин бер нәрсә дә белмим дидем бит. Тынычлан, нигә килдең? Хатының кушты. Син бер нәрсә эшләргә тиеш. Карадагы кешене туктат. Ул утраудан китәргә тиеш түгел. Гидрада нәрсә бар? Очкыч. Дусларың кайткан очкыч. Син анда yüзеп мәгълүмат җыеп кайтырга тиеш. Син кем? Коралны төшер. Мине башыгызга алып барыгыз. Нигә бу утрауга килгәнеңне сөйли аласыңмы? Мине Джон Лок җибәрде. Шуңа мине тыңлашы. Мин кире кайтам да беркемне дә тапмадым диярмен. Мин аны сиңа җиткеремен дә, аны үтерерсең. Моның өчен нәрсә телисең, Джеймс? Син безгә утраудан китәргә бирәсең. Какао телисеңме? Какао кайдан алдың? Юк, күз алдыңа китер. Оягың чык. Әле орта. Бәйләүшне бераз солдырып тур, һава файдага булыр. Яхшы. Утырсам ярыймы? Безнең сөйләшергә мөмкинлек булмады, ләкин сорыйсы идем. Джеймс мин аңа кыяда нәрсә күрсәткәнемне сөйләдеме? Мәгарә турындамы? Диварында исемнәр белән. Барлык исемнәр дә сызылган диярлек. Берничәү генә калды. Аларның берсе Квон. Бу минме? Я сонмы? Мин моны белмим, Джин. Димәк, бүтән сызылмаган исемнәр бергә китсә генә, без моннан, утраудан, китә алачакбыз. Ләкин сонмында түгел. Син аягыңны дәвала, ә мин сон турында уйлармын. Квон әфәнде, сезнең чемодан һәм сәгать. Чик кишу бүлегенә барыгыз. Акча. Гафу итегез, канун буенча без $25,000 кулга алырга тиеш. Кулга алырга? Акчагызны кайтарырга теләсәгез, сезгә бу кагазларны тутырырга туры килешәк. Акча. Ишек анда, әфәнде. Әйдә. Син тәртиптәме? Мин ресторандагы очрашуга бара алмадым. Бу нәрсә өчен акча иде? Мин белмим. Атаң миңа китер алдыннан бирде. Ул миңа аны сәгать белән тапшырырга кушты. Мин атаңа сораулар бирмәдем. Мин ул кушканча эшлим. Ярдәм итә аламмы? Пай? Пайк исеменә бүлмә. Әйе, дөрес, 8нче каттагы океан күренеше белән искиткеч бүлмә. 2 бүлмә. 2. Өйләнмәгән. Квон. Джин Су Квон. Гафу итегез, гафу үтенәм. Квон әфәнде өчен аерым бүлмә. 842 санлы. Менә бу сезгә. Пайк туташ, Квон әфәнде, Лос-Анджелеска хуш килдегез. Мин китеп торам. Бер эшем бар. Кайчан кайтасың? Иртән. Лагерьне карап тор. Мин бер нәрсә дә сизмим. Нәрсә? Ашу, бәхет, авырту. Мин бер нәрсә дә сизмим. Бәлки шулай яхшырактыр, Сәйет. Киләчәкне җиңелрәк кичерерсең.